Бездегил тантана, мында курчаклар да шатлана. Мөгъҗизалы сихри театр бу. Ул әкият иле дип атала. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүген башваткыч тапшыруында кунакта Әтнә районының Улы Мәңгәр авылы мәдәният йорты каршында эшләп килүче әкият иле курчак театрының һәвәскәр артистлары. Аларның үзләре белән якыннанрак танышып узыйк әле. Исәнмесез? Мин Абай-бабай спектакленнән Нарый. Минем дустым да монда әле. Раяз. Исәнме? Сәлам, дуслар. Монда бит әле Абай-бабай спектакленнән Япалакта килгән. Һәм минем дустым Зөһрә. Сәлам, дуслар. Сезнең белән булуыма бик шатмын. Тик тормас патша кызы спектакленнән патша кызы да монда. Исәнмесез? Мин дә килдем әле сезнең яңа. Һәм минем дустым Илезә. Улы Мәңгәрдән кайнар сәлам. О, бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сәламегезгә. Сәламлыйбыз сезне башваткыч тапшыруында һәм барлык тамашачыларны да бүгенге уенчылар белән таныштырып узабыз. Беренче уенчыбыз Зөһрә Мөхәммәтҗанова. Икенче катнашучыбыз Раяз Сәләхетдинов. Һәм өченче кунагыбыз Илүзә Хәкимова. Кызлар, егетләр, ничек хәлләрегез, ничек кәефләрегез? Сезне күргәч тагын да күтәрелде. Галәмәт инде Раяз булай булгач. Димәк, безнең бүген башваткыч уены бик шәп килеп чыгарга тиеш. Ә менә уенны башлап җибәргәнче, әлбәттә инде башваткыч уенының кагыйдәләре белән танышып китәргә кирәк. Менә шушы экранга килеп чыгачак шакмаклар, менә күрдегез. Шакмакларга 22 сорауның җавабы яшерелгән булыр. Сорауы миннән, җавабы әлбәттә сездән. Бүген башваткыч уенда катнашкан һәрбер уенчы да бик тә матур һәм истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа Гасыр телерадиокомпаниясе әзерләде. Һәм инде әлбәттә уеныбызның иң азагында иң күп бал җыйган уенчыбызга супер уен тәкъдим ителә. Әгәр дә сез супер уенда катнашасыз икән, шушы супер уенда катнашып, супер сорауга супер иттереп җавап та бирәсез икән, Татарстан Яңа Гасыр телерадиокомпаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләк менә шушы автомобильдә сезнең якларга кайтып китәчәк. Кызлар, егетләр, әгәр дә инде сез әзер булсагыз, уеныбызны башлап җибәрәбез. Беренче сорауны яңгыратам. Сулдан уңга 5нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Нәни бала сурәтендә ясала торган сын. Раяз. Һәйкәл. Һәйкәл. Бу син бик югарыга киттең әле. Син бик күпкә киттең. Әйдә әзрәк кичкенәрәктән башлап кара. Курчак. Курчак, әлбәттә. Менә җавабы дөрес, бер балны Раязга тапшырабыз. Сез бит инде Курчак театрының артистлары бу зур сүз инде. Ә менә бу театрга сез кайлардан килеп эләктегез? Һәм бу театр кайчаннан эшли башлады? Гади уку көне иде инде. Уку башы шул сентябрь айларыдыр инде. Аха. Бу ничәнче ел бу? Якынча. 20нче ел. Аха, узган ел. Ие, Әйе. узган ел. Безнең режиссерыбыз Рафис Раисович мәктәпкә килде дә, безгә инде яңа гына эшли башлаган әкият иле Курчак театрына безне чакырды шунда, тәкъдим итте. 14 сентябрь иде. Менә бит кызлар хәтерлерәк инде алар. Алар барысын да хәтерли. Бик күп балалар иде һәм режиссерыбыз безгә берничә видео сүрәтен күрсәтте шул спектакльнән һәм иңнәрне сайлап алдылар. Ул инде 6 роль, 6 кеше. 6 кеше. Ничә кеше килгән менә теге кастинг дип сөйләшәләр инде менә шулай. 20-30. 20-30. О, шактый. Әлегә ничә спектаклегез бар? Bizim әлегә бер генә сезон, беренче сезоныбыз, дебют. Аха. Һәм бер спектакль. Һәм бер спектакль. Бу күп инде. Бер сезонга бер спектакльне әзерли алгач. Башваткыч уенын алга таба дәвам итик, мөхтәрәм тамашачылар. Өстән аска 2нче сан 3 хәрефтән торган сүз булыр. Габдулла Тукай шигырендәге Шаян малай. Габдулла Тукай шигырьләрен искә төшереп алыгыз әле. Мәдрәсәдә укыган бу Шаян малай. Казы Яныгел тал чыбыгы белән суктыра торган булган. Раяз? Тоз. Тоз, әлбәттә. Бу балны да сиңа тапшырабыз.
Мәдрәсәдә бар иде бер таз малай, бик шаян, шуклык белән мөмтаз малай дип язган Габдулла Тукай үзенең шигырендә. Карагыз әле, менә бала чакта барыбыз да шаян булабыз бит, әйеме? Сез дә шундыйдыр инде. Булай ничегрәк соң менә Курчак театрының репетициялары була бит инде, әйеме? Онда килгәч, гел репетицияда да унысы килми торган дәрәҗәдә шаярасы да килә, шукканасы да килә. Гомумән ничегрәк уза сезнең репетициялар һәм кайда уза ул? Беренче инде без бергә җыелабыз, шуннан соң инде телләрне, кулларны җылытабыз. Бу бит инде гади спектакльләр куймыйбыз бит. Курчак театры. Әлбәттә. Анда бөтен осталык кирәк. Шуңа күрә җылынабыз беренчедән, шуннан инде спектакльне кабатлый башлыйбыз. Кайда уза менә бу репетиция? Кайсы бинада, авылда? Авылны мәдәният йортында. Безнең инде бик матур мәдәният йортында ял итә торган җирләребез дә бар. Репетициядан арынган вакытта. Ия, орга шунда кирип ял итеп алабыз. Аннан соң инде бераз ял иткәч, яңадан эшли башлыйбыз. Тагын тәмле шәйләр эчә торгансыздыр инде, җыелып сөйләшә торгансыздыр. Режиссерыбыз алып килә. Шулаймы? Сыйлый. Кара син аны? Аха. Алла, шундый режиссерлар бармы ни әле бу? Ие, бар. Нәрсәләр белән сөйлисең үзегез? Нәрсәләр? Нинди? Конфетлар белән. Конфетлар белән. Менә бит. Кара. Менә менә анда тагын берәр рольгә берәр кеше кирәк түгел микән? Конфетлар белән сөйлисез дигәч, үземнең дә барасы килә бит әле бер. Теләгегез булса алып китәм хәзер. Шулаймы ни? Кара син буны. Шук малай, кара син бу тазны. Кара нәрсә дип сөйләшеп торган була. Монда алга барырга кирәк. Монда башваткыч дәвам итә бит әле. Чираттагы сорауга тукталабыз. Сулдан уңга 10-нчы сан 4 хәрефтән торган сүз булыр. Мәсьәлә шишәбез. Тыңлагыз, сорау булайрак яңгырый. Бер атаның 6 улы, аларның һәр берсенең берәр сеңлесе булган. Гомуми алганда бу атаның ничә баласы булган? Раяз? 7. Кайлардан шул чаклы башың эшли, Кайлардан шуларда белеп өлгерәсең. Җавабы дөрес! Бу балны да сиңа тапшырабыз. 7. Гаиләдә син беренчесеме, икенчесеме, һәм ничә кешесез? Өченчесе мин. Хәтта. Кемнәр бар? Без гаиләдә 3 егет, 3 батыр. Синең 2 абый бар инде? 2 абыем бар. Без инде Исемнәрен дә әйтеп кит инде әйдә. Олы абыем Рамазан, уртача абыем Рәсим. Безнең инде һәр кешедә гаиләдә талант бар. Әти белән Рамазан абый һәм мин инде күбрәк сәнгатькә якын. Рәсим абыем минем спортсмен көрәшче, татар-башкорт көрәше буенча көрәшә. Яхшы. Менә абыем бик матур җырлый әле минем. Китанна. Талант. Хәтта шулай. Ие. Моның чаклы итеп үк мактагач Раяз, бу талантлы абыйны монда чакырмыйчы да булмый бит инде. Булмый. Син үзең беләп килмәдеңме андый? Алып килдем. Шулаймы ни? Димәк булай булгач, Рамазанны чакырабыз башваткыч мәйданына. Рәхимет дустым әйдә. Кунакка килгәч күчтәнәсез килә алмадым. Башваткыч тапшыруына күчтәнәсез йөрмиләр инде о? Сезгә әтнә тортынап килдем. Әтнәләр гомер-гомергә торт пешерү белән дан тоткан ягы инде ул. Шулай әтнәдән бирле бер торт кына күтәргән дип уйлама, күтәреп килгән дип. Сөтемдә итемдә бар, ансы күрсәтеп тормыйм. Мәйданыбызга сине чакырабыз, син хәзер җырыңны бүләк итәрсең, менә бу атнинки тортын башваткыч тапшыру кабул итеп алды әлбәттә. Әткәм ике кышым, үстердеге сөеп кышы. Сезнең назлы кышаклардан үзем киттем, үсеп кышым. Ин кадерле ике гөлем, әткәм ике изгем, үрнәк алыр ике көзгем, ике сабыр ике төзем. Ин кадерле ике гөлем, әткәм ике изгем, үрнәк алыр ике көзгем, ике сабыр ике төзем. Әткәм ике күзем, бары рәхмәт әйтер сүзем. Сезнең кебек хәзер үзем, үздән сабыр сездәй түзем. Ил кадерле ике гөлем, әткәм ике изгем, үрнәк алыр ике күзгем, ике сабыр ике төзем.
Әткәм туган илем, туган җирем, туган телем. Сездән мине айыра алыр, бары язмыш, бары үлем. Ил кадерле ике гөлем, әткәм ике изгем. Үрнәк алыр ике көзгем, ике сабыр ике түзем. Ил кадерле ике гөлем, әткәм ике изгем. Үрнәк алыр ике көзгем, ике сабыр ике түзем. Ил кадерле ике гөлем, әткәм ике изгем. Үрнәк алыр ике көзгем, ике сабыр ике түзем. Үрнәк алыр ике көзгем, ике сабыр ике түзем. Башватқыш мәйданында Рамазан Салахетдинов өзінің ең матур жырларын тамашашыларға бүләк етті. Бик талантлы жігітлер, бик талантлы шәп жігітлер үсіп келесіздің ғойлада. Қарағыз әлі, қызлар, сіз ғойлада Илюза неше боласың? Сізде де шундай талантлы кішілердір инде? Biz гаиләдә балалардан 4-тәү. Сүбханалла. Иң төпшеге мин. О, Иң олысы минем абыем, аның исеме Рифат. Шуннан соң апаем Гөлинә һәм иң кечкенә сеңлем Рузилә. Абыем эштә минем, апаем медицинада укый һәм Рузилә шук. Биргә ярата. шок. О, әйбәт, менә шок булуы яхшы. Бәлки сенің юлдан кіріп кетер әлі, шулай бит артистке булып кыяр. Яхшы, биргә яраткач инде артист булырга кирәк. Зөһрә? Безнең семьяда 3 кеше. Аха. Ул Дәвани, әни һәм мин. Һәм иң шибәресин. Иң матурлар, иң шибәрләр бүген безнең башваткыч тапшырында. Шуңа күрә менә шушы җегетләр, кызлар белән башваткыч уенын алга таба дәвам итәргә кирәк тә инде. Киттек алга таба. Üstten asqa birinci сан 5 harf. Apuş. Тукай. Тимәгә басыра Тукай. кирәк Раяздагы. Һәм җавабы Тукай. Тукай, Апуш Тукай булган инде ул. Җавабы дөрес, бу балны да Раязга тапшырабыз. Бәләкәй Габдулланы Апуш дип йөрткәннәр име. Ә менә сезнең авыл белән Тукайны нәрсә бәйли? Габдулла Тукай солдатка карарырга, әтнәгә кайткан якларына һәм аның Мәңгәрдә якыннары булган. Инде якыннар аның Мәңгәрдә яшәгән. Мин әйткәнем. Шуларга кунакка кайткан булган. Тукай дигәннән Тукайның шигырьләрен, Тукайның әсәрләрен үзегез белә торгансыздыр инде. Монда инде сорау хәтта урынсыздадыр. Яттан сөйли алырлык берәр шигыре бармы? Без күп әсәрләрне беләбез. Санап чыгасы да Кирәк түгел санарга. Булганын укып кына күрсәтегез. Кызыклы шәкер. Кызыклы шәкер. О, әйбәт була. Менә. Әйдәгез әле, тыңлыйбыз. Әйдәле Акбай, ирән син. Ар таягын берлә тор. Аума, туп турытыр. Тез утыр, яхшы утыр. Ни газаплыйсың булай син? Мин бит әле кичкенә. Мин туганга 2 айдыр яшь кенә. Юк, кирәкми. Мин иреммим. Минем уйнысым килә. Шул болыннарда уйнысым, шунда ятасым килә. Ах, юләрем акмай, тырыш яшьләй, зурайга җайсыз ул, картаеп каткач буыннар, эш белү уңайсыз ул. Сулдан оңға 7-нче сан 3 хәрефтән торган сүз. Түлкүне койрыгы саклый, ә дусны кем яклый? Илүзә? Дус яклый. Менә бу балны сезгә тапшырабыз, Афарин. Күпме дусларыгыз? Күп. Аха. Күп Илүзә. дип инде. Минем иң якын дустым ул Зөһрә. Авыр вакытта һаман булышып тора, миңа киңәшләр биреп тора. Менә чыннан да чын дус нинди булырга тиеш инде менә шундый киңәш бирергә тиеш, әйме? Миңа мәсәлән авыр булганда, ул һаман иң беренче булып миңа ярдәмгә килә. Ә җиңел булганда? Җиңел булганда минем белән шук дуслаша, килешәбез. Менә бит. Дус кеше инде ул шатлыкны да, авыр вакытларында бүлешә торган кеше булырга тиеш, шулай бит, әйме? Яхшы. Зөһрә, ә Илүзә синең дусмы соң? Дус, әлбәттә, ул да миңа авыр булганда булыша. Бергә
Йөрибез. Аралашабыз, сөйләшәбез, ә? Сөйләшәбез, Төрле көлешәбез. серләр бардыр инде кызлар арасында гына сөйләшә торган. Яхшы, димәк, бүтән серне дә Илюзәгә сөйләп булайын, Зөһрә. Була. Ул сер сата торган дус түгел. Юк. Яхшы. Раяз, синең дуслар кемнәр? Дуслар күп дип инде иң яхшы санын берәү генә була. Әйе, иң якыны шулай бит. Иң якыны Бер штук кем инде ул исемен әйтәсеңме? Сер булып калсынмы? сер булып Сер калмый. булып калмый. Без инде аның белән 10 ел дус. О, 10 ел дус, быел инде 10 ел була. Минем дустым Эмиль. Эмиль. Ага. Тарткалашып та алабыз инде кара вакытта. Дус бит инде шуңа күрә. Тарткалашып та алабыз. Икенче көнгә Тагын дуслашасыз? Менә Алай бит. булмый, ансыз булмый берничә көн. Менә. Менә дусларны, сез инде ярар, бер спектакльдә, бер театрда эшлисез. Менә Эмильне спектакльгә чакыргалыйсыңмы соң? Әйдәле дус, килеп кит әле. Юк, ул күбрәк спортка якын. Ага. Спектакль бөтенләй карамый. Карый спектакльләр аңа ошый, ләкин Билетны бушка бирсәң. билетны бушка берсә. Ну, андый дуслар да булырга тиеш инде. Ярар, чыннан да дусларыгыз шын булсын, дусларыгыз гомерлек булсын. Чыннан да менә авыр вакытларда гына түгел, шатлыклы мизгелләрегезне дә, сезнең бик матур спектакльләрегезне дә карый торган дуслар булсын. Дусларыгыздан бер чакта да аерылмагыз. Уеныбыз алга таба дәвам итә. Үстән аска 3нче сан 3 хәрефтән торган сүз. Тыңлагыз әле. Бабай сөйли күргәнен. Кем укый белгәнен? Зөһрә? Әби. Әби кәнишне! Җавабы дөрес бирә бу балны Зөһрә сезгә тапшырабыз. Әби бабай белән үскән балалар бик шәфкатьле балалар булар. Менә син бит әби белән үскән бала, Зөһрә. Чыннан да, менә ниндирәк әби ул? Әбинең кайсы сыйфатларын яратасың син? Мин әбинен ашарга пешергән яратам. Аны кем яратмый инде? Нәрсәләр пешерә әби? Ул төрле бер пешерә. Камыр ризыклары. Ризыклары. Менә махсус син яратканы бармы? Тыкма шашы бик тәмле пешерә. Тыкма шашы. Тыкма шашын пешерү ул һәр кемгә дә бирелми. Тәмле иттереп пешерү. Димәк, синең әби остасы инде шушы, аңлыймы? Тыкма шашын пешереп җибәрә, телләрне җутарлык була торгандыр инде. Булай булгач, әбидән өйрәнеп кал. Зөһрә, тәмле иттереп токмаш кисәргә, тәмле иттереп шушы токмаштан аш пешерергә, Әби дип әйтәсеңме, дәвани дип эндәшәсеңме? Ничек? Дәвани дип эндәшәсез. Матур итеп инде. Әнине улылау, әбине улылау була инде ул. Яхшы, Зөһрә, Раяз, синең әби бабай дәвани дәватиләр. Минем бер әбием бар. Ул инде минем әни ягымнан. Исеме Люция. Зур сәлам бирәсем килә. Әлбәттә, Люция әбигә сәлам бирмичә буламы инде башваткыча кадәр килеп. Килгән саен миңа тәмле пешмәкләр пешерә. Үч пешмәк пешерә. Кара син аны. Сәлам Люция әби. Сәлам җибәрәбез башваткычтан Люция әбигә. Илүзә, синең дәвани дәватиләр. Мин әби белән аерым торам. Әби икенче авылда, Кышлавыч авылында. Аларга килгән саен ул мине тәмлешкәләр белән сыйлый. Нәрсә белән? Һаман камыр ризыклары, ашлар, конфитләр, печеньеләр, үзе тортларда, пирогларда ясый. Барлык әбиләргә, барлык дәваниләргә, менә барчасына да, менә кул булгагыз, сәлам дәваниләр, сәлам әбиләр башваткычтан, Зөһрәдән, Раяздан һәм Илүзәдән. Алга барыйк сулдан уңга 11нче сан 4 хәреф. Габдулла Тукайның Безнең гаилә дигән шигыреннән 2 юл укыйм сезгә. Анда бер сүз җитми. Бу сүз 2 тапкыр кабатлана. Бу шигырь юлларда игътибар белән тыңлагыз. Әткәй, әнкәй, мин, апай, әби, бабай һәм бер Абый. Турыда киләле ул. Но бу ишаракта җавап дөрес түгел. Энем. Раяз, беренче юлын гына укыйм әле мин. Икенче юлында тыңлап бетереп карагыз әле. Тагын бер башыннан укып карыйм. Әткәй, әнкәй, мин, апай, әби, бабай һәм бер нәрсә. Безнең өйдә без җидәү, безнең менә шушы 7нчесе ди. Илүзә менә җавабы дөрес тыңлап бетергәч, песи әлбәттә. Илүзә, йорт
Жәнлекләрегез, йорт хайваннарыгыз бармы? Лапаста 4 сыерыбыз бар. Кетана. Бик күп тавыкларыбыз. Шулаймы ни? Капкара мәчләребез дә хайран. Ничә штук менә песиләре? 6 тау. 6 тау. Ие. Әтәше бармы соң теге тавыкларның? Бар. Ничәү, берәү, икәү? Берәү. Берәү җиткән. Яхшы. Песиләр өйгә керештергәлиләрме соң? Юк, урамда гына. Урамда гына. Аларны ашатасыздыр инде. Ие. Раяз, сезнең. Безнең инде 3 баш үгез. Охо! Өчегезгә 3 баш инде һәрбер абыйга. Аха. Бер үгез синеке. Әзрәк булышасыңмы соң, ярдәм итәсеңме? Или театр гына уйнап йөрисеңме? Юк, булышам инде барасың. Булышасың. Нәрсәләр эшлисең соң? Ну, кушкан чакта инде пешәндә бирәм, абыйлар белән пешәнгә барам. Куяннар да бар әлбездә. Куяннар да бар. Шул санамыйбыз инде, шул 10-15 баш куян бар. Менә әле генә балалары туды, шуларны санап инде. Теге төпчек малай булгач бик эләкми торгандыр әле шул конфет печеньеген ашап йөри торгансыңдыр. Сиңа шы эләкми торгандыр, иркә буладыр әле үзең. Кунакка килсәгез күрсәтәмме? Менә булай булгач инде әтне жакларына кунакка да барып кайтмый булмас. Зөһрә, сездә песиләр бармы әзрәк? Бездә бер песи бар, Әйбәт инде. бер эт. О, кайдан эшли икән үзегез тагын? Исемнәре бармы? Этнең исеме Элли, 50. песинеке юк. Пока юк. Исән сау булсыннар барысы да. Алга таба барабыз. Үстән аска 4-нче сан 5 хәреф. Серле олан әсәренең авторы. Харис. Илүзә иң беренче тимәгә басты. Һәм җавабы? Харис. Ринат Харис. Ринат Харис. Җавабы дөрес. Курчак театрлары өчен иң яхшы татар пьесалары антологиясында урын алган Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Россия Федерациясенең дәүләт премиясе бүләге Ринат Харис турында сүз бара иде. Бер алкышлап куйра кирәк менә монда. Ринат Харис дигәндә, менә Обай бабай спектакленең авторы шул да инде. Менә бит. Аңа әле бик зур рәхмәт әйтеп китәсем килә. Аха. Шундай спектакльне барлыкка китергән өчен, язган өчен. Ул булмаса, инде без менә бу җирдә басып тормаска идек. Шыннан да шулай. Әгәр дә Ринат Харисның менә шушы әсәре булмаса, баш ваткыч тапшырына килеп тә чыкмаган булырлар иде. Ринат Хариска олы рәхмәтләрне җиткерәбез. Тагын да матур пьесалар язып, Курчак театрына тәкъдим итсен. Чираттагы сорау сулдан уңга 6-нчы сан 6 хәреф. Бу кош тагын ничек атап йөртелә? Байгыш. Ябалак. Ябалак әлбәттә. Җавап дөрес, Зөһрә, бу балны сезгә тапшырабыз. Бу кош сезнең спектакльдә дә бар. Моны инде сездән башка бүтән кеше белергә мөмкин дә түгел. Зөһрә, башваткыч тапшыруына килгәч инде берәр әсәр әзерләп килгәнеңдер, шулай бит? Мин инде шигырьләр укырга яратам. Бик яхшы. Сезгә Галимҗан Латыйпның "Сине көтәм" дигән шигырен сөйләп китәсе килә. Мәйдан Зөһрәгә. Әйдә. Юлларымда ак нур булып яна идең, сагынып барсам каршы чыгып ала идең, килгән чакта гел озатып кала идең, минем өчен йөгергәләп ара идең. Кая китте бу минутлар, бу сәгатьләр, югалдылар. Моның өчен ни сәбәп бар? Бәлки инде оныткансың мине күптән, ә мин сине һаман көтәм. Тыным белән сине тартып алыр идем, канатым юк, сине эзләп барыр идем. Йоклап китсәм төшләремә керәсең син, кулың җәеп көлә-көлә киләсең син. Мин сискәнеп уянам да сине көтәм, өнемдә дә, төшемдә дә сине көтәм. Афәрин. Шундый матур шигырь, шундый матур башкару. Зөһрә Мәхәмәтҗановага бер балны тапшырабыз. Чираттагы сорау үстән аска 8-нче сан 7 хәрефтән торган сүз. Сабыйлык белән үсмерлек арасындагы дәвр. Илүзә? Балачак. Балачак була бу. Җавабы дөрес, Илүзәгә бер балны тапшырабыз. Менә балачак дигәннән балачакта бит инде шактый гына
фестивальләрдә, конкурсларда катнашырга туры килә. Шәхсән мин үзем дә балачакта катнаша торган идем. Менә сез тагын нинди конкурсларда катнашкалыйсыз соң? Бу елны гына менә үзебезнең бөтен коллективыбыз белән Аха. без инде һәр кеше зарыгып көткән татар сүзе фестиваленә килдек, конкурсына. Ничегрәк нәтиҗәләр анда сезнең? Мин шигырь сөйләдем һәм барлык минем дусларым аниматорлар булып, бөтен әкият хисләрен кешеләргә тараттылар. Менә бит. Тараттылар һәм без 3нче урын лауреат. Татар сүзе бәйгесендә 3нче урын лауреат булу һәр кемгә дә бирелми әле ул тамашачылар. Монда алкышлап котларга кирәк. 3нче урын татар сүзе бәйгесендә. Ярар, бу әле башлангычы бик әйбәт булган сезнең. Шуңа күрә алга таба да яңадан яңа фестивальләр, тагын да зур конкурсларда катнашып, тагы да югары үрләр яуларга насыйп булсын сезгә. Әнде без Зөһрә белән бер волейбол командасында торабыз. Һәр ел беренче урын алырга омтылабыз һәм ул урынны алабыз да. Менә бит, әле димәк сез сәнгать белән генә түгел, спорт чараларында да актив катнашырга тырышасыз. Шулай битме? Һәм волейбол ярышында менә бит бер уйламассың. Сәнгатьтә үзләре жалт иткән спортчы кызлар да икән әле. Сәламәт тәндә, сәламәт акыл дип юкка гына әйтми безнең халык. Шуңа күрә сәламәт булыгыз, спорт белән шөгыльләнегез, күңелегездә иҗат дөрләсен. Спорт дигәч, Әйдә. спорт дигәч тә инде минем абыем спортсмен, татар башкорт көрәше инде. Әйе. Ничектер булса да аннан үрнәк алам инде. Ничегрәк итеп? Һәм инде күптән бер 5-6 ел бардыр инде мин татар башкорт көрәше белән шөгыльләнәм. Синме? Нинди авырлыкта көрәшәсең соң син? Менә бу елны мин Сабантуйда, район Сабантуенда 45 килограмм весында көрәштем. Һәм 2нче урын алдым. Буларны сөйләштерә башласаң, әллә нәрсәләр килеп чыга, әллә нәрсәләр эшләп яталар булар. Булар үзләре сәнгатьтә, үзләре спортта. Яшьләр шундый булырга тиештер инде. Монда яшьләр булганда киләчәгебез һәм өметле милләтебез булачак Алла бирсә. Сираттагы сорау, Сулдан 12нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Латинчадан рус теленә, татар теленә рус теле аркылы кергән сүз бу. Таш биналарга карата әйтелә. Biraz тарихи әсәрләр укысагыз, бу тарихи әсәрләрдә бар бу сүз кулланыла бу. Һәм Илүзә? Пулат. Пулат әлбәттә. Бу балны без сезгә тапшырабыз, бер бал сезгә. Таш Пулат турында сүз бара. Мөхтәрәм уенчыларыбыз, хөрмәтле тамашачылар, менә шулай аралаша торган арада без башлаткыч уенының яртысына килеп җиткәнбез бит. Шуңа күрә бераз гына тукталыш ясап, кайсы уенчының күпме бал җыйганын игълан итеп алыйм әле. 3 бал иясе Зөһрә Мөхәммәтҗанова. Әлегә 4 бал белән Раяз Сәләхетдинов. Һәм 5 бал иясе Илүзә Хәкимова. Безне әле алда тагы да кызыклырак сораулар көтә, шуңа күрә чираттагы сорауны кичектермәстән яңгыратып узам. Сулдан 13нче сан, 5 хәреф. Шаян ТВ каналы тапшыруы. Карыйсызмы Шаян ТВ-не? Менә уеннан Уймак. Уймак дип әйтәләр, уеннан уймак чыгарабыз дип. Менә монда җавабы дөрес. Шаян ТВ каналында бара торган тапшыру. Үзегез Шаян ТВ каналын карыйсызмы, кызлар, егетләр? Карыйм. Минем инде кичкенә генә өнем бар. Минем олы абыемнан улы бар. Кичкенә генә 1 яшьлек иде. Шул булгач инде өйдә бик күңелле һәм телевизорда мультиксыз булмый инде, мультфильмсыз. Шуннан башка булмый, әлбәттә. Шаян ТВ җибәреп куябыз. Келә-келә карай. Сән әйтеп кенә әйтәм, үзем дә карыйм шул мультфильмнарны. Шул чакты шәп мультфильмнар күрсәтәләр анда. Әле менә шуларның студиясына барасы килә, мине кертмиләр хәзер. Biz әле карамыйбыз гына, безнең әле Шаян ТВ студиясына барганда бар коллектив Менә белән. сезне кертәләр, нәрсәләр кертәләр. эшләп җөрдегез, сөйләгез әле. Без инде Куршак театры коллективы булып танылган. Безне инде бу Шаян ТВ каналына чакырдылар безне. Biz Театрыгыз белән. Куршаклар уйнау осталыгы белән Бүлештегез. Бүлештек.
Сөйләдік енді барысы қоршақлар турында, спектакль турында, һәм үзебезнең коллектив турында. Менә бит. Әле бер үзектә куйдык. Шоян ТВда. Ие. О, әле бу үзекне бер игътибар белән карап утырасы булыр. Зөһрә, син дә бардыңмы? Ие. Синнән башка буламы инде, шулай бит име? Театр коллективыгыз гөлгөрләп торсын. Шаян ТВда сезнең спектакльләрегез тагы да артып торсын, тагы да матур-матур язмаларыгыз булып торсын. Һәм тамашачылар бу спектакльләрне карап торсыннар. Шул арада алга барып, чираттагы сорауны яңгыратам, өстән аска 9-нчы сан, 7 хәреф. Фамилиясе кирәк булыр бу шәхеснең. Балалар шагыйре. Миңнуллин. 9-нчы сан. Әйе. Бу очракта Раяз туры килми, шакмаклар саны Илүзә. Микрофлы. Синеке дә шулай мени. Бу сезнең якташыгыз. Сибат Хаким. Юк. Бу сезнең якташансы, сүздә юк. Халиков. Халиков, менә монысы дөрес, җавабы дөрес, бер балл Раяз синеке. Шул арада алга барабыз, сулдан уңга 17-нче сан, 3 хәрефтән торган сүз. Шәшәкле нәрсә кадерле була? Менә бу әйбернең шәшәге булса бик матур була инде. Гөл. Илүзә, гөл әлбәттә. Җавап дөрес, менә бу балны сиңа тапшырыйк. Безнең авыл бөтен чәчәкләргә күмгән. Кыр чәчәкләре дә үзебездә үстерәбез. Пионнар, розалар, Шулаймы? гвоздикалар, бик күп төрле чәчәкләр. Бу бакчада үсә инде сезнең. Ие. Һәм менә бүләк итеп, мин дә ясап килдем бисердән. Бу бисердән шулай шәшәк ясадыңмы? Ие. О, башваткыч тапшыруына шундый матур күчтәнәш белән килгәннәр. Әйдә менә шушы шәшәкле букетыңны матур шигъри канатларга төреп безгә тапшыр әле. Бу шигырьнең исеме Кыр чәчәге дип атала. Әйдә, бик әйбәт. Кыр чәчәге. Эзәргә дип кулым сузган идем. Кыр чәчәге кинәт тирбәлде. Мин кулымны кире сузып алдым. Ул хуш исен җәеп җибәрде. Әллә чәчәк миңа эндәштеме? Хуш исләрен җәеп тирбәлеп. Кырларның син ямың җибәрәсең. Гомремне минем өзмә дип. Бал кырдлары яман ачуланып, әйләнделәр минем тирәмдә. Әйтәләрме алар, чәчәкләргә хакын юк дип синең тияргә. Мин шигендем. Кырдлар бал алдылар. Чәчәк балы диләр яшәртә. Иркән кырлар шундый назландылар. Хуш исле һәм матур чәчәккә. Илүзә, шундый матур күчтәнәш, шундый матур шәшәкләр һәм шундый матур шигырь әлбәттә. Бер балны тапшырабыз үзеңә. Мин дә күчтәнәш белән килдем әле. Шулаймы? Безнең мәктәптә инде Илфар, Софиуллин, ИЗО дәресләрен үткәрә. Илфар абыйгыз. Ие, мәктәптән тыш эшләр үзәге. Укытучысы, педагогы. Мин кызыл балчыктан менә мондый елның төрле фасылларын ясадым. Ул бүләкне сезгә тапшырасы килә. Әлбәттә, башваткыч тапшыруы мондый матур бүләкләрне кабул итеп ала белә ул. Рәхмәт үзегезгә. Минем дә сезгә үзем хыялланып ясаган шундый рәсемне бүләк итәсем килә. Димәк, рәсем ясарга яратасың, Зөһрә? Әйе. О, шул чаклы матур рәсемнәр, шул чаклы матур күчтәнәчләр. Башваткыч тапшыруы бу күчтәнәчләрнең һәммә барчасында кабул итеп ала әлбәттә. Һәм сезнең һәммәгезгә дә менә шушы күчтәнәчләр өчен менә бершәр бал, менә һәрберегезгә бершәр бал тапшыр әлбәттә. Чираттагы сорау өстән аска 16-нчы сан, 5 хәрефтән торган сүз. Исеме кирәк булыр бу шәхеснең. Авыл эте Акбай әкият Туфан. пьесасын язган шәхесебез Туфан Миңнуллин әлбәттә. Җавап дөрес, бер балл. Менә бу сәхнәгә чыгу сезгә гомумән нәрсә бирә соң ул? Менә мәктәптән арып талып кайтасың бит инде. Шуннан соң тагын мәдәният йортына репетициягә барырга кирәк. Кирәкме соң ул? Кирәк. Менә нәрсәгә кирәк ул? Кирәк. Әлбәттә Менә кирәк. нәрсә бирә ул сезгә шулай? Ул безгә башка серле дөньяга кереп уйнаган кебек буласың. Шундый рәхәтлек бирә. Менә бит, яхшы Зөһрә. Спектакль белән без төрле районнарга, авылларга барып кайтабыз, сәяхәт үзебезгә. Үзенә күрә бер төрле сәяхәттә килеп чыгаймы? Ие, күрше районнарга, Орша районының авылларында йөрдек. Балаларны шатландырдык. Әле без бушка спектакльләрдә куйганыбыз бар. Хәйрия дип бушлай. әйтгәндә. Күптән түгел Ишауга да барып кайттык. Шул якларга хәтле бардыгызмы? Кара син буларны. Менә шаккатмалы хәл бит инде, әйме? Шул чаклы дөнья күрәсез.
яңа спектакльләр, әле репертуарыгыз тагы да байып киткәч, bir Qozon шәһәренә дә килеп, үзебезнең Галиәскәр Камал исемендәге театрда да бер спектакльне, Камалда булмаса, Курчак театрында булса да, берәр спектакльгезне тәкъдим итәрсез алла бирсә. Менә Камал дигәч тендә, Ага. менә инде күптән түгел, Лора Шакирҗан юбилеенда, Галиәскәр Камал бинасында без татар сүзе бәйгесендә катнашкан шигырь белән Чыгыш ясадык. чыгыш ясадык. Менә бит. Карасың буларны. Нинди генә үзләре, югыйсә бер авылда гына иҗат итеп ятырлар кебек тоелса да, үзләре нинди мәйданнарда, нинди сәхнәләрдә чыгыш ясыйлар икән. Кызлар, егетләр, сезгә бар тик уңышлар гына телим, ярыймы? Алга таба да олы, зур сәхнәләрдә, киң мәйданнарда чыгыш ясарга насыйп булсын үзегезгә. Кызлар, егетләр, алга барабыз. Чираттагы сорау Сулданунга 14-нче сан 5 хәреф. Уйдырма, юк сүз. Нәрсә булырга мөмкин барагыз? Әкият, әлбәттә, җавап дөрес. Бер бал үзеңә. Үзегезгә менә нинди әкиятләр ошый? Җәнлекләр, хайваннар турында. Көнкүрешләр миңа күбрәк. Көнкүреш турында ошый. Кызлар, сезгә? Җәнлекләр Турындаймы? Зөһрә? Миңа күбесе хайваннар. Хайваннар, җәнлекләр турындаймы? Әкият тыңлаганда күңел сафланадыр минемчә. Мин шәхсән үзем дә әкият тыңларга яратам. Кызлар, егетләр, алга барабыз. Сулданунга 20-нче сан 6 хәреф. Бу нәрсә? Укып китәм. Бас кызым әппә, Раяз. Токмак. Такмак. Җыр дип әйтмәкчең? Хәрефләр саны күбрәк булып чыкты. Такмак дигән җавабы дөрес булды. Үзегез такмаклар беләсезме, кызлар, егетләр? Беләбез. Менә берәрсен әйтеп китә аласыңмы, Раяз? Дуслар белән җырлашып утырабыз инде без. Аха. Эмиль белән. Кара каршы. Нинди такмаклар җырлашасыз соң? Шул башланып китә инде. Күбрәк хәзер классический инде. Аха. Әнә килә автомобиль. Тиягәннәр мунчала. Капчыклар да бар. Капчыклар, мунчаласы сиңа кирәк түгел. Миңа кирәк түгел ансы. Тиягәннәр капчыклар. Шул капчыклар эшләрендә менә мондай капчыклар. Менә бит алар. Галәмәт. Раяз, синең белән алга таба аерым бер сөйләшеп утырга кирәк, тамашачылар ишетмәгәндә генә. Сез инде шул Раяз җырлаганны тыңлап кына утырга ярата торгансыздыр. Әйе. Алла, Раяз матур җырлый дип. Биби. Син җырлап торасың, алар биеп торалар инде тапмак әйткәндә, шулай бит. Ярар, аның җырлаучысы булганда биючесе дә кирәк. Шул арада тыңлаучысы да кирәк. Кызлар, егетләр, алга барабыз. Өстән аска 15-нче сан 5 хәреф. Табышмак әйтәм, җавабын табырга кирәк булачак. Кабат катлама. Китап. Мин беренче бастым. Ташлама. Китап. Илүзә, беренче төймәгә син бастың, җавабында синнән ништәбез? Китап. Китап, әлбәттә. Бу балны сезгә тапшырабыз. Гомумән сез китап белән дусмы, кызлар, егетләр, китап укырга яратасызмы? Әле менә ахырдан укыган китабыгыз ниндирәк? Нәрсә турында? Безнең инде әдәбият укытучыбыз берүк, бөтенебезнең дә. Олы класслар әдәбият укытучысы, татар теле укытучысы Рәмзия Габделбаровна. Ул безгә төрле әсәрләр укыта инде. Менә бу елны без күп әсәрләр укыдык. Мин истә калганы шул Галимҗан Ибраһимовның Олы машһур әсәре. Шәбәсәр бу. Китап белән дус булган кешенең менә сезнең фикер сүрешегез бик матур сөйләшәсез. Алга таба да бу китап укуны ташламагыз, ярыймы, кызлар, егетләр? Китап укыган кеше гел гыйлемле була ул. Мөхтәрәм уенчыларыбыз, авыр сорауга килеп җиттек бит. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Авыр сорауның җавабын белгән уенчыбыз 2 бал иясе булачак. Сулданунга 18-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Тәхеттәге шах. Менә тәхеттә утыручы шах. Илүзә. Бәхет. Юк, Раяз. Патша. Патша булабыз. 2 балны тапшырабыз Раяз үзегә. Дөрес.
Фарсы сүзе пад тәхет дигәнне аңлата. Падишах, патша әкиятләрдә еш очрый инде бу. Кеше, сез моны беләсез, я бик явыз, я бик әйбәт булып чыгарга мөмкин. Барабыз алга таба, өстән астка 18нче сан 5 хәреф. Җәймә, Зөһрә, келәм, Палас. палас әлбәттә. 1 балл Зөһрә. Менә киләчәктә кем булырга хыялланасыз сез? Зөһрә. Киләчәк үзе күрсәтер. Әлеге сорау минем өчен ачык кала. Мин Оршада Тукай исемендәге педколледжына керергә омтылам. Укытучы булырга? Укытучы булырга. Башлангыч классларны укытасым килә, аларга белем бирәсем килә. Менә бит, әйбәт һөнәр. Сезнең кебек. Менә бит. Менә әллә нәрсәләр беләләр булар. Сиздегезме? Сездән үрнәк ала башладылар инде. Менә бит. Әллә нәрсәләр беләләр булар. Хәтта минем күллиятта укыганны да беләләр. Раяз, син үзең кем булырга хыялланасың соң? Мин инде сәнгать юлына киттем инде. Шулай дип уйлыйсың инде үзең? Уйладым инде, все, Ага. решено. Кире юллар юк. Кире юллар юк. Ну, шул ук вакытта мин инде бит көрәш белән шөгыльләнәм. Иҗат белән барып чыкмаса көрәшәм дисең инде. Юк инде, авылга сабан туйларга көрәшергә кайтырман. Минем ике вариантым бар инде. Шуның берсе көрәш. Берсе инде күлиятта укырга, сезнең кебек Арша Габдулла Тукай исемендәге педагогик күлияте түгел. Так, нинди күллият? Бу театральный. Яхшы. Шул Фарик Бикшантаевта укырга хыялланам мин үзем. Икенче юлым инде минем журналист булырга. Мин футболны бик яратам. Төннәр буе футбол карыйм. Комментатор булырга телим. Синнән килеп чыгар Раяз. Синнән килеп чыгарга мөмкин. Шулай да, минемчә синнән шәп артист чыгарга тиеш. Менә теге Камал театры сәхнәләрендә Раяз Салахетдинов төп рольләрдә дип әйтеп җибәрсәләр, Телевизор футбол караганда, с вами сегодня Раяз Салахетдинов. И сегодня мы комментируем матч. Ансы да яңгырый инде чыккынчык. Ансы да яңгырый. Әле безнең Раязыбыз Габделфәт Сафинның Уфалла арбасы дигән клипка да төште. Шулай менә. Корансын бер дә әйтми тора икән име? Әллә үзең хәтерләмисеңме, Раяз? Хәтерлим инде 4 яшь ярымда төштем. 7 яшь булгач, ул миндә белмим потенциал күргән микән. Үзенең концертларын алып барырга бер сезонга чакырды. Синеме? Аның балачагын күрсәтеп, мин 1 ел, 1 сезон аның концертларын алып бардым. Карале, Раяз, менә ул Уфалла арбасын клибын минем шәхсән үземдә күргәнем бар. Анда бит син менә елый барасың. Менә анда да шул уйнадыңмы? Мин җылый алмаганмын. Айлы ансыда истә. Җылый алмадым һәм әти режиссер минем артымнан шиметте дә. Һәм аңладык син нәрсә булганын. Менә бит. Артист һөнәре җиңел генә түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Анда шиметәләрдә, анда төшеләрдә, анда җырларга да кирәк, анда җыларга да кирәк. Бүген инде берәр чыгышыңны бүләк итәсеңдер бит инде. Бар. Әйдә, рәхим итәле мәйдан синеке. Лена Шагырҗан Курчак театрында. Киң урамны тар итеп, без театрга киттек. Якын булган чарасы җәяү генә барасы. Гади театр түгел, Курчак театрына. Төсле утлар балкыган, магъҗизалар кырына. Театрның ишеген елмайып кем ачты соң? Буратино бит инде. Тотып алган ачкычын кәҗә белән сарыкта чыккан безнең каршыга. Төрле курчаклар килеп тора барсы да. Бармакларын тырпайтып, биеп йөри шүрәле. Алтын тарак чәчендә су анасын күрәле. Аюлар да, бүреләр дә тирәбездә йөриләр. Этләре дә бик юаш, тешләмиләр, өрмиләр. Хош киләсез, балалар, хәзер башлыйбыз, диләр. Бергә бик зур эш эшләп ташлыйбыз, диләр. Сукты тылсым сәгате. Утырды кіріп залға. Сірлі пәрді артынан Курчаклар шықты янға. Онан нәрсе булғаны? Яқ,
Сөйләп тұрмын болғанын. Өзің көріп қой. Әй, сізге айтам. Барма, театрға барғанын. Яқташлары Лена Шағиржанның шаян шығырын Рая Салахатдинов бізге бөлек етті. Һәм әлбәттә бір балны тапшырабыз өзіне. Мөхтәрәм тамашачылар, шундый шаян шигъри дулкында біз тапшыруны дәвам итәбез. Шираттагы сорау сулдануңга 21 сан 6 хәреф. Шундый әйтем бар. Балыгына күрә нәрсәсе дибез? Зөһрә? Кармагы. Кармагы дибез әлбәттә. Җавап дөрес. 1 бал. Ел сайын ауылыбызда балықшылар бәйрәме уза. Менен чигрәк узалар, Раяз. Анда тауышланырға да ярамый, тауышланырға да керек. Үзенә күрә бәйрәмдә булырга тиешме? Балыкчылар инде шаулашканны яратып та бетермәйләр. Яратып та бетермәйм. Анда инде төрле номинациялар бирелә. Иң кечкенә балык, иң зур балык, иң яшь балыкчы, иң карт балыкчы, шундый номинациялар бар. Инде анда пулау, кыймак, шашлык пешерәләр. Жырлап бие уза торгандыр инде. Жырлап бие уза бәйрәм. Бик күңелле инде. Игътибар итегез, біз инде башваткыч уйынының ахыргы сорауына келіп җиттек. Үстән аска 19 сан 5 хәреф. Шулай ук синонимы кирәк булачак. Куыш. Шалаш. Шалаш! Бу балны да без Зөһрәгә тапшырабыз. Башваткычны без шишеп бетердек, һәм кайсы уенчының күпме бал җыйганын игълан итәр вакыт. 7 бал иясе Зөһрә Мөхәммәтҗанова. 9 бал белән Илүзә Хакимова. Һәм инде бүгенге тапшыруыбызның җиңүчесе 13 бал иясе Раяз Салахатдинов. Кызлар, егетләр, тапшыруның иң рәхәт мизгелләренә килеп җиттек. Ул да булса, бүләк тапшыру мизгелләре. Шуңа күрә сезне һәммәгезне дә бүләк киштәсе янына чакырып калам. Зөһрә, рәхим итегез. Киттек. Шарабыз менеп китте, һәм ул килеп төшә безнең беренче санга. Башваткыч тапшыру Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясе бу бүләкне синең кулларга тапшыра. Котлыйбыз үзеңне. Мен инде үземнең әниемә, әбиемә һәм туганнарыма, яшьтәшләремә зур сәлам җибәрәм. Илүзә киләйдә. Китте шарабыз. Һәм ул килеп төшә 8 санга. Кабул итеп ал, башваткыч тапшыру һәм Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясеннән. Рәхмәт. Мен әти-әниемә, туганнарыма, дусларыма, укытучыларыма үземнең сәламымны җибәрәсем килә. Башваткыч тапшыру һәм Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясе җиңүчегә менә шушындый үз пешергеч тапшыра. Уеныбызның җиңүчесе бүген син. Бүләк тә синең кулларга кабул итеп ал. Мин сиңа супер уен тәкъдим итәм бит. Мин әле монда соңгы тапкыр килмәммен дип ышанып калам. Менә бит. Бүген мин мультиварканы гына алып кайтып торам. Ә инде икенче тапкыр машинаны да алып кайтып китермен. Сиңа, Алла бирсә, сиңа бер киңәшем. Нәқи Сәнбәтнең 3 томлык мәкаләләр китабы. Ел сайын шуның берсен генә укысаң да, бер китапны гына укып барсаң да, 3 елдан соң син бу мәкаләләрнең барысын да беләчәксең, 4нче елга артист булгач, сине шушында көтәбез. Келештекме? Келештек, әлегә котлыйбыз. Раяз Салахатдинов. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә минем әниемә, тимә, барлык туганнарыма. Бөтенесен санап чыгым инде. Туган апайыма, кечкенә энемә, миңа ул һәммәсен көч биреп тора, позитив уята, Рәсим абыйыма, менә монда басып торган Рамазан абыйыма. Барыгызга да рәхмәт әйтәсем килә. Bütün укытучыларыма, дусларыма, режиссерыма һәм инде әлбәттә бу проектны барлыкка китергән кешеләргә мин бу проектта күптән катнашырга теләгем бар иде. Һәм бу теләгем минем чаңа ашты. Рәхмәт. Һәм сезгә дә бик зур рәхмәт әле. Сез менә бу
программаны, бұл передачаны алып барасыз. Позитив ұятасыз. Бик зур рахмат әйтәсем килә. Олы Мәңгәр ауылы кооперативы рәисе Мустафин Тәлгат Габделхак улына. Ул инде безгә һаман сайын булышып торды. Зур русча әйтмешли поддержка бирде. Аңа бик зур рахмат әйтәсем килә. Шулай юк. Гөлнара Ривалина рахмат әйтәсем килә. Һәм иң зур рахмат инде Әкият Курчак театры җитәкчесе Илгиз Зәйнигә зур рахмат әйтәсем килә. Алар безгә менә бу курчакларны бирделәр, декорациялар бирделәр һәм алар ярдәме белән без спектакльләр куябыз. Һәм әлбәттә менә бу мәйданда басып торабыз. Рәхмәт. Мөхтәрәм тамашачылар, уеныбыз бүгенгә тамам. Башваткычта кунакта. Әтнә районы Олы Мәңгәр авылы мәдәният йорты каршында эшләп килүче Әкият иле Курчак театрының һәвәскәр артистлары булдылар. Аларга бары тик саулык, сәламәтлек кенә телибез. Репертуарлары гел бай булсын. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз дибез.